очень рады, что сегодня выступаем. Для нас очень важно, как нас примут. Да, мы готовы. Алла! Nursuz qolar edik şirlarımda sizler Ey suyuklem sine hising benim işin Eli haman zenger taman Sinin hising zenger taman Sinin hising Tizre bizger Ayasken bu tizrek yaktırıp gitsin Yüreğimden şıkılarım Yuka gitsin barışlarım Yuka gitsin barışlarım Barışlarım Koysun tizrek gözlerime minim Sözlerime koysun nurlar tizrek Senin işin geçin bari senin işin Sigen yarım İrken benim yaran kanım Senin güzel Rahmat dostlar. Idel bitu
Рахмет, достар. Юлия Гарифуллина һәм Казан Club Project. Юлия, бик рәхмәт. Идел бит ул, киң бит ул дигән җырны мондый интерпретациядә беренче тапкыр ишетүем. Юлия Гарифуллина, Казан Club Project. Менә дөрес дип әйтим әле. Җәмәгать, менә без килгәч монда тәмләп сыйландык әле Казан шәй барда. Әгәр дә сезнең шушы коллективны тыңлап, тирре музыканы тыңлап, бер кич утырып, шәй ичеп, тәмләй берләр ашап кайтасыз килә икән, Казан шәй барга рәхмәт аласыз. Юлия шунда да җырлый.